Хираттагы кытлау сәламен без Сызрань шәһәреннән алып ерак Саратов шәһәренә ашырабыз. Бүген минем яшьлек дустым Камилә Кадыр кызы Абдюшева үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый, дип башлаган үзенең хатын Сурия Вильдановна үз гаиләсе белән. Кош канаты кеше дуслык белән көчле. Мин бүген, кадерле дустым, синең юбилей көнендә ерак яшьлегебезгә юл алдым. Бүген синең бәйрәмеңдә мин туган авылыбызда. Барысы да шулык сыман, тик бергә йөргән сукмаклары инде үлән баскан, эшләгән оешмалар күптән юкка чыккан. Без дә инде төрле калаларны үз итеп авылдан читтә яши башладык. Күрешүләре дә сирәк, әмма йөрәк һәм күңел барыбер дустым сине сагына. Шушы яшеңә җитеп син бу тормышта бар биеклекләрне дә ала алдың. Аллага шөкер, тормышың тулы. Киртәләр юлыңа очрамый тормады, ләкин син аларны барысын да җиңә алдың. Юбилееңдә сиңа яшьлек дустыңны, мине онытмыйча яшәгәнең өчен мең рәхмәт җиткереп, алда да матур аралашуыбызны өмет итәм. Раббым үзеңә кайгы-хәсрәтсез, исәнлеккә төренгән озын гомер насыйп кылсын. Барысы да алда матур үтсен, кадерлем. Дуслар санаулы була дип, күп җырларда җырлана. Озак күрешми торгачтан күңел сине сагына. Дуслар булса, җанга рәхәт, яшәүләре күңелле, исән-имин булып кына яшә, дустым, бәхетле. Кайгыларга очрамыйча, шатлыкларга күмелеп, яшәйек бу дөньяларда сөеп тә һәм сөелеп. Картаям дип, хафаланма, узды вакыт шүт кенә. И гүзәл җан, синең өчен 55 яшь шүп кенә. Бит алмаңны ни кызарткан, яңгыр микән, кар микән, сине күреп сыкланмаган берәр ир ат бар микән? Дулкынланмый, ачып булмый гөл бакчаңның капкасын. Шәшәккә кырау төшүдән Ходай үзе сакласын. Бәйрәмеңдә караңгыдан бушандыратыр безне, дөньяның матурлыгына ышандыратыр безне. Хөрмәтле Камилә Кадыровна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Туган якларыгыздан махсус сезгә дип җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Кайда гына йөрсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Чын дуслар өчен кадермәндә алкышлар. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш,
Dostlardan bula bülek, dostlardan bula bülek.